Бірінші октябрь үлкеннер күні. Бүгін алар турында сөйләшербез. Жырчылар бу көнне ничек үткәрә? Кайсы жырчыны әбиләр күбрәк ярата? Мин, Зөлфәт Зиннуров, бу турда сөйләрмен. Без башлыйбыз. 10-нчы урында бүген Айгөл Закирҗанова. Ул кечкенә чакта бик тәртипсез, йылак булган. Бер вакыт тавышы чыкмасын дип Айгөлгә кагаз белән кайшы тоттырып куйганнар. Ул бу кагазларны кискәләп, өйдәге булган баз ярыгына тутырып чыккан. Кечкенә вакытта әбиләре белән яшәгән. Бу мизгелләрне рәхәт итеп искә ала җырчы. Şeysin ne olur? Şemeliyim ben. İyi mühendis olur. Sen hala yazır mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Gürülüktey oğup bara yeşillik Qorlı bızlı yılğa yarından Sin unutma minni Qora күзләрімә Kitip baramı senin yanыңнан Yanarsın utılarda Alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde meni bulamam Ayrılıda yollar Unuturga gerek ötkenni Birge bulmasak da Sakla uylarını Bizning kirsiz ihlas yüne Minsiz ağır bulur Yaşavları jirde Unutturmamı köyüne Yanarsın utılarda
9-нчы орын ияләре Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар. Бу гаилә җырлаганда тик кенә утырып булмый. Бигрәк тә дәртле җырларында аларга кушылып биисе килә. Өлкән яшьтәгеләрдә яшәреп китәргә сәләтле. Тик бүген Гөлназ белән Илсур бик мәгънәле талгын җыр башкара. Тыңлыйбыз. Күренмейді ұшы қырылары, көңелләрне сарган караңгы. Мәхәббәтне саклый белмәдек, бар булуның яме калмады. Unutulgan süyü nazlarыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Unutulgan süyü nazlarыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Рәхәтләнеп күптән сөйләшкән юк, әллә ниләр булды телләргә. Татлы ирем кайнар кочакларны сагынып кына калды сөйләргә. Unutulган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары. Үзгәрүләр язмагандыр безгә, хисләребез беткән тапталып. Эх, булмады, булса иде лә ул, бәхтебезне кире кайтарып. Unutulган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Unutulган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Кичерә күр, сүзем авыр булса, Түзем бары бала хакына. Бүген Гүзәл Әхмәтова хит-парадның 8-нче урынына төште. 1 октябрь көнне берничә бәйрәм үткәрәләр. Өлкәннәр көнен һәм бөтен дөнья музыка көнен. Гүзәлнең әнисе лаеклы ялда. Аны һәр ел сайын укучылар килеп, бәйрәм белән котлап китәләр икән. Җырчы кечкенә вакытта балалар белән җыелышып, өлкәннәр көненә матур концерт куя торган булган. Быел да бу традицияны бозмады. Гүзәлнең җырлаганын тыңлыйбыз. Шыпшық көзі ғари өзі кішкене зәңгер шашыға алып келдің бүлі кетіп қада
şeker Sıypap ösüydün şişelerimden Kırışı şekerleri birden Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdin Sıypap ösüydün şişelerimden Kırışı şekerleri birden Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdin Şişike şu günden sonra ömürlüke Beylenedi şişeler şişike Sıypap ösüydün şişelerimden Kırışı şekerleri birden Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdin Sıypap ösüydün şişelerimden Kırışı şekerleri birden Şeşken bilen yüreğime Şeşekne min siyemiş bışıklı kuzun Kurir kuzge gadiyeme Kurib duyalamayım sen Sıypap ösüydün şişelerimden Kırışı şekerleri birden Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdin Sıypap ösüydün şişelerimden Kırışı şekerleri Şişken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdin Sen özün gelip fikirdin Yürek yaxşı işlesin için rahatlanıp, uzaq itib, külərgə kerak. Dürüsrəgi yılı külərgə. Bu usul qon aylanışın tezaytə ekan. Qiziq videolar qararga, мәзәкләр тыңларга яки укырга киңәш итәм. Biz hit paradның 7-нче урынына әйләнеп кайтыйк. Анда Арсланның йөрәгенә нәрсә булган? Yırak gitsen de sin Uzun yollar uçsan de sin Benim yanda senin yürek Yana dostlar uçratsan da Yana yollar yaratsan da Benim yanda senin yürek Al sultanlar aşkanda Oy olutkanda Kızarıp yaş batkanda Yüreğim senin yanda Al sultanlar aşkanda Oy olutkanda Kızarıp yaş batkanda Yüreğim senin yanda Bizning yollar ayrılsa da
узыйк гомер юлын, юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Алсу таңнар ашканда, ай кабытканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар ашканда, ай кабытканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Ерак-ерак китсәң дә син, Айдар Рәкыйпов кебек бии яшәсәң, һәр вакыт спорт белән шөгыльләнсәң, бик озак еллар яшәрсең. Озак яшәү сире ул сәламәт булу. Саф һавада күбрәк йөрегез, дөрес тукланыгыз. Ә без хит парадның 6нчы урынына әйләнеп кайтып, Айдар Рәкыйповны тыңлыйк. Ишеткәнең бармы дустым татар башкорт көйләрен? Беләсеңме татар белән башкорт күрше икәнен? Бас, бас, әйдә күршеләргә бас, эздереп, эздереп, бигәле эздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп, ятларны көнләштереп, эздереп, эздереп, бигәле эздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп, ятларны көнләштереп. Bir ağaçta iki alma, birisi kızıl, birisi ot. Sağındıra ufak kazan, sağındıra tuğan yar. Bas, bas, eyde kurşunurga bas, ızdırıp, ızdırıp, bigəli ızdırıp. Bizning yürek birgə gitsin, yatlarını künləştirib, yatlarını künləştirib, ızdırıp, ızdırıp, bigəli ızdırıp. Bizning yürek birgə gitsin, yatlarını künləştirib, yatlarını künləştirib. Şiltir şiltir gümüş toqanana giylə qızları. Birgə bulsun, birdən bulsun, tatar başqurt oğulları. Bas, bas, eydə kurşunurga bas, ızdırıp, ızdırıp, bigəli ızdırıp. Bizning yürək birgə gitsin, yatlarını künləştirib, yatlarını künləştirib, ızdırıp, ızdırıp, bigəli ızdırıp. Bizning yürək birgə gitsin, yatlarını künləştirib,
Яз айы балашак, жәй ул яшьлек, көз улыгаю, кыш бик нык картаю билгесе диләр. Тормыш белән ел фасылларын чагыштырсаң, шулай килеп чыга кебек. Юкка гына 1 октябрь көз көне өлкәннәр көнен үткәрмиләр. Барсы да уйланып эшләнгән кебек. Киләсе җырчының клибы да тирән мәгънәле. Шахзат Разметов бүген 5нче баскычта. Бүген мине көтмә, әнигә барам. Ömür boyu yaratıp durdun Sen mine Gayıplenme Anlamadım Meni sine Siniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın siniken Siniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın siniken Tatlıyken vazaplarım Söyünen Yürekkeyim hazır dili Söyünen Siniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın siniken Siniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın siniken Бәхеттер Yaratıp yaşam Şatlanıp her günge Hayalımda Önümde de Sin gene Siniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın siniken Siniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın siniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın siniken Бу җырчының моңлы тавышына гашыйк булмаган кеше юктыр. Бигрәк тә олы яшьтәгеләр аның иҗатын ярата. Җырларны җырламый, яши ул. Бу сүзләр Филүс Кахиров турында. Бәйрәм булгач, бездән бүләк. Филүсне тыңлыйбыз. Ул бүген 4нче урында. Bıyıkları tüneler Sudan kalkıp çıkar
Sandığaşlarımın elle tığlarga Yaman sulap dağın Gülü boyuna düşen Koydan gına seni izlep tabarga Seni izlep Kişin kıyaşı bata Seni izlep Mungsudan ata Sandık aşlarımın Şanğa deva birir Sen qaytırsın deyip meni yuvata Ay nurları tüneler Kul üstüne düşür Bizning süyülerge Yana yol salgan Minim gibi qayda Zehre kızday yalgız Anında bit gitir Yarı yuğalgan Seni izlep Kişin kıyaşı bata Seni izlep Mungsudan ata Sandık aşlarımın Janğa deva birir Sen qaytırsın deyip meni yuvata Yurtası uzdı Günler kıska indi Sandık aşlarımın Tamam betabit Sabırlığım jitmi Mungsuz nişik düzi Salkınlardan korkıp Kuşlar kitabi Seni izlep Kişin kıyaşı bata Seni izlep Mungsudan ata Sandık aşlarımın Janğa deva birir Sen qaytırsın deyip meni yuvata Sen qaytırsın deyip meni yuvata Üçüncü orun iyeleri Ramile hem Ramil Hayreddinovlar. Joy bulgan sayın döveti bilen döveni yanına qaytıp turalalar. Ramileni yigitler kübrek yaratsa, mini ebiler yarata. Konsertlar bitkәч, nәq менә әбиләр уратып ала. Үземә дә алар белән аралашуы кызык, ди Рамил. Җырлы гаилә өлкәннәрне чын тарих дип саный. Без дә бу сүзләр белән килешәбез.
sine göz attım Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimdə uyattım Sində minə göz attım Minə sinə göz attım Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimdə uyattım Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimdə uyattım Ақырынлап хит парадның башына оқ мініп жетеміз. Үске көтерілуі жеңіл түгіл. Тек бұл жыршы 8-ші орыннан 2-ші орынға қадар міне алды. Зор адымлар білән алға атлаушы Рузилә Хайретдинованы таңлайбыз. Senin nazını duyup yaşayım Sözlerinden, qarашыңнан Soyladım men seni güne Min şeşekler arasından Seni irkemi yaratqanğa Qanat menin erimde Bəğirgəyim bilişi sunna Көңілгәйім сендегіне Сені иркemi yaratqanğa Qanat menin erimde Bəğirgəyim bilişi sunna Көңілгәйім сендегіне Көз алдымда һәр вакытта Синең шалың, синең сының Йөрәгемдә сөю туеп Йөрим суңа мин ышыны Сені иркemi яратқанға Qanat menin eримдә Бәғиргәйем біліші суны Көңілгәйем сендегіне Seni irkemi yaratqanğa Qanat menin erimdə Bəğirgəyim bilişi suны Көңілгәйем сендегіне Мәхәббәткә бу эше тугры Син башканы сөймәгәннән Яулаушы сине йөрәгемне Бары уйларым сендәгенә Сені иркemi яратқанға Шул qanat menin eримдә Бәғиргәйем біліші суны Көңілгәйем сендегенә Seni irkemi yaratqanğa Qanat menin erimdə Bəğirgəyim bilişi suны Көңілгәйем сендегенә Bəğirgəyim bilişi suны Көңілгәйем сендегенә Instagramға yazылдың ма?
Нишләп утырасың? Языл тизрәк. Мөһим яңалыкларны күрми каласың бит. Сайт, YouTube, ВКонтакте төркемендә күзәтеп бар. Хәзер нишлибез? Барлык катнашучыларны тыңлыйбыз. Аннан хит парадның лидерын әйтермен. Yanarсың утыларда, иске алган шакта, күзләреңә тулыр яшьләрең. Дигәндә мин булмам, аерылда юллар, онытырга кирәк үткәнне. Unutulgan süyü nazlarımız Işasılar kile yaktığa Kişire kır Sözüm ağır bulsa Düzen barı bala hakkına Сыйпап көсейдегі шешелерімнен Кырышы шекелері бірден Шешкеңі білем ерегімнен Сен өзің келіп пікірдік Алсы таңдар атқанды Ой қолыққанды Қызарып құяш батқанда Жүрегім сенің янда Bas, bas, eyde kurşunurga bas. Üzdürüp, üzdürüp, iyi gel üzdürüp. Bizden yürüp birge gitsin, yatlarını külleştirip. Yatlarını külleştirip. Üzdürüp, üzdürüp, iyi gel üzdürüp. Siniken, siniken, siniken. Siniken, siniken, siniken. Yarattığını bilmedim. Mena digen yarın siniken. Seni izlep izlep Muңsudan ata Sandık açlarım ama Şanğa deva birir Sen qaytırsın deyip meni yuvata Sen de mine kız attın Minne sine kız attın Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimlə uyattın Seni irkemi yaratqanğa Qanat minim ərimdə Bəğirgəyim bilişi sunna Күңелгәем синдәгенә Зәринә Асылкаевага 14-15 яшьләр булганда, дәвәнисе һәм дәвәтисе белән гөмбәгә барган. Шунда бер матур кошны күреп, артыннан китеп югалган. Зәринә адашкач, агач төбенә утырып елаган. Бәхеткә, дәвәтисе аны эзләп тапкан. Шуннан бирле кошлар артыннан йөгереп йөргән булмады дип искә ала җырчы. Кошлар артыннан йөрмәсә дә, җырында кем турында җырлый икән? Аны тизрәк тыңлыйк һәм Зәринәне беренче урыны белән котлыйбыз. Тик син уйларымда Йөрәгем кулларымда Язмышым юлларында Бол син иркем минем янымда Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем Тик минем теләгем, теләгем
Музыкаль каймак тапшыруы тәмам. Берничә минуттан TMTV каналында премьера булачак. Музыкаль реалити-шоу Яңа йолдыз проектының 2нче сезоны башланып китә. Экраннар яныннан ерак китмәгез. Сезнең белән мин Зөлфәт Зиннуров булдым. Өлкәннәрне хөрмәт итеп яшик. Аларның киңәшләрен тыңлыйк. Сау булыгыз.